Hayırlı gün, hürmetli milletdaşlarыбыз. Biz sizin bilen bugün maxsus uçraşuda. Bugün bizning topşuğumuzun konağı Tataristan Respublikasının Sergis Advokatlar Kollegiyasının yetakchisi Gülnara İlduz kızı Sergiyeva. Hayırlı gün Gülnara İlduz'una. Hayırlı gün. Biz sizin studiyada ko'ribizga big shot. Gülnara İlduz'una mene bugün yong'ag'ina Bütün Dünya Tatar Kongresi bilen sizning Advokatlar Kollegiyasi arasında kelishuvga qo'l qo'yildi. Nindi kelishuvga qo'l qo'yildi? Bizim bit hazır başlana перепись населения кескене булачагы. Шуңа күрә без шундый соглашение куйдык. Андый-мондый сораулар булса, безнең татарларның перепись буенча инде мин әйтәмме, ниндидер аларның нарушениялар булса, без аларга булышабыз дип шулай итеп сөйләштек. Безнең өчен бик бу зур эш инде. Мин гырланам безне сайлаган өчен. Bütün Dünya Tatar Kongresi bizge şunday işni taqdim etdi. Аларга бик зур рәхмәт. Аннарсын мин үзем татар булгач та, миңа бу бик кызык бу эш. Яңа эш әле мондыйның белән шөгыльләнүем юк. Шуңа күрә мин үземчә уйлыйм, без аны эшлибез, әйбәт эшлибез, татарлар эшләгән шикелле бөтен җирдә әйбәт эшлибез. Алла берсе. Менә менә бит инде куат мәшгыләләр бездә күбәя бит. Үзен татар булып, татар дип yazdırmamışlar da baytaq. Eğer de mene şunday müracaatlar bolsa, Qozondagına qalmışığım men barırga kerek bolsa, siz yolga çıkıp keterge hazırmı? Hazır. Biz şulay сөйләштек, regionlarga da barabız. İkinci җирләргә дә region әйтәм Татарстанга түгел, bütün regionlarga şunday булса вопрослар biz барачак, булышачак татарларга. Безне караучыларга әйтеп китик әле, әгәр дә сорауларыгыз булса, рәхим итеп безгә Bütün Dünya Tatar Kongresi'ne elektron variantama, telefon aşama jetkir alasız. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin kabul etü bölmesinin telefonu 236-59-16. Siz alanı bizning otopşuda elektron adresimizde telefon numarlarımızı qabat göre alırsınız. Rahim etiniz hem biz tez arada şu Advokatlar Kollegiyasi bilen birlikte әлеге sorularga cevap berip Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin saytına resmi rubrikaga bastıra barırız Allah berse. Nura hanım, mene Kızıklı iş, cevaplı iş, milletni sanıyız. Bu zor aybet. Mene siz de qatnaşqa edəsiz. Özünüzü kim etip yazdıracaqsınız? Tatar indi, min tatar. Әнияти татар минем. Шуңа күрә мин гел үземне ничек дип әйтим, миндә менә татарның традицияларын гел соблюдать итәм мин. Аннарысын гырланам үземнең татар булган. Бөтен җирдә кая булмасам да, нинди илләрдә булмасам да, мин гел әйтәм, мин татар кызы. Минем исемем шундый Гөлнара дип, шуңа күрә мин бик гырланам үземнең милләт белән. Гөлнара Илдусовна, biz de sizin белән горурланабыз. Юкка гына sizin компания сайламаган Bütün Dünya Tatar Kongresi tarafından. Рәхмәт. Sizin башкарган эшләрне biz беләбез. Эшләрегез уңышлы булсын. Алла бирсә, менә ел дәвамында кулны кулга тотышып, бергәләп, шушы җаваплы да, кирәкле дә, мәгънәле дә эшне башкарып чыгарга язсын. Рәхмәт сезгә дә шулай. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар дигән махсус чыгарылышыбызда Татарстан Республикасының Сергис Адвокатлар Коллегиясе җитәкчесе Гөлнара Илдус кызы Сергиева булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.